Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне теләп калабыз. Бүген 17 февраль. Атна уртасы, чәршәмбе көн. Максат итеп куйган һәрбер эшегез уң булсын. Рәхмәт, һәр кем өчен рәхәт. Көнне рәхмәт әйтүдән башласаң, кеше үзен физик һәм рухи яктан яхшырак хис итә икән. Игътибар иткәнегез бардыр. Рәхмәт әйткәндә кеше һәр вакыт елмая. Ишетүченең дә кәефе күтәрелә. Без дә тапшыруыбызны рәхмәт әйтүдән башлыйк әле. Хөрмәтле тамашачылар, безнең белән булганыгыз, тапшыруларыбызны даими карап барганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Йылдызлы Instagram сәхифәсендә рәхмәт сүзләрен җиткерүчеләр булды микән? Бу турыда тулырак алдагы минутларда. Сезне хәбәрчебез Алия Галиуллинага бирәбез. Сезне Йылдызлы Instagram сәламли. Телне саклау менә безнең юл. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәмендә нәни милләттәшләребезгә Маша һәм Аю татар телендә тәкъдим ителде. Һавасы саф көмештән, дусларың янына шап, тимер аякларын тап. Так, булдырасыз, кызлар булдыра. Минемчә, Машаны тавышлап. Машага ерак син машина узып киттең. Маша менә артта куядыр. Син номер 1. Балалар киләчәген кайгыртучы президентка рәхмәт әйттеләр. Йөзнең күрке күз, күңел күрке сүз. Үз телебездә мультфильмнар йөрәккә май булып ята. Телне саклау гына түгел, аны байыту, кадерләү ата-бабаларыбыздан килә. Милләтебез, ватаныбыз өчен янып бөтен көчен биргән милләтпәрвәр җаннарыбыз саны бихисап. Һәм беренче чиратта бу исемлекне бөек шагыйребез Муса Җәлил байыта. Бу ел аның тууына 115 ел. Халкыбыз аңа дан җырлый. Шатландыра безне көн дә илнең бер яңа уңышын ишетү. Нинди зур көч читтә үзеңне халкың белән бергә хис итү. Эй татарлар, татарлар, югалмасын кыйблалар, безне көчле милләт иткән телебез, динебез бар. Татарлар җырына флешмобны туган авылым Түбән Норлаттан башлап җибәрдек, ди Фирдүс Тимаев. Телне кадерләгән халык кадерле булыр. Шул нисбәттән флешмоб бөтен дөнья буйлап дәвам итә. Менә шулай киләчәккә күпер җырлар, шигырьләр, мультфильмнар аша милли рухта салына. Әлегә сезнең белән мин Алия Саубуллашам. Instagram яңалыкларын бергәләп күзәтик. Әйе, узган атнаның Instagram йылдызы татарча сөйләшүче Маша булды. Шаян ТВ балалар каналының нәни тамашачылары телевизор экраннарынан Маша белән Аю мультфильмын зарыгып көтеп алалар. Баштарак әлбәттә бик гаҗәпләнгәннәр. Ничек инде Маша татарча сөйләшә ала? Россиядә җитештерелүче иң популяр мультфильм дөньяның 40 теленә тәрҗемә ителгән. Шул исәптән татар теленә. Маша белән Аюны җир шарының 100дән артык илендә яратып карыйлар икән. Шулай ук Европада ул топ 10 иң яхшы мультфильмнар рәтенә керә. Машаны татар теленә тавышландыру буенча махсус кастинг оештырганнар. Шулар арасыннан Мәскәүнең жюри әгъзалары Зәлия Зиннуровны сайлап алганнар. Зәлия кайсы ягы белән жюри әгъзаларына ошаган? Бу турыда тулырак ул үзе сөйләп китәр. Таныш булыгыз, студиябезнең бүгенге кунагы бик күп санлы конкурс фестивальләр лауреаты Зәлия Зиннурова. Зәлиякәй, сәлам. Исәнмесез? Хәерле көннәр сиңа. Сезгә дә. Син шундый афәрин кыз, шундый матур итеп, нәкъ Маша булып сөйләшәсең. Ничек шулай сөйләшергә өйрәндең? Ул үзе-үзеннән ничектер барлыкка килде. Мин җырлаган идем кастингта һәм минем тавышымны нигә сайлаганнарын белмим.
Ләкин алар дөрес сайлаганнар дип уйлыйм. Әйе, бик шая икән әле син. Син бит аңа тышкы кыяфәтең белән дә ошагансың, Маша. Әйе, күз төсе белән дә ошаган, шәч төсе белән дә. Әйе, менә без инде тамашачыларыбызга әйтеп киттек. Сез инде 10 кыз катнашкансыз кастингта, әйеме? Әйе. Һәм жюри әгъзалары 10 кыз арасыннан нәкъ менә сине сайлап алганнар. Әйе. Димәк, син җырлавың белән алдыргансың дип уйлыйсың, Әйе. әйеме? Менә хәзерге вакытта без аны шулай ук телевизор экраннарыннан синең җырлаганны күрсәтәбез. Тамашачыларыбыз тыңлап китә ала. Бер хайванны, жирафны да, сыерны да. Безгә бит инде кызык, менә ничек итеп Маша белән Аю мультфильмы татарчага тәрҗемә ителә, ничек әлеге процесс бара. Шул турыда сөйләп кит әле безгә. Башта без Шаян ТВ-га укудан соң мин Шаян ТВ-га дубляж студиясына керәм дә. Анда Роза Әдиятуллина белән бергә мин утырам да инде. Ул анда икенче бүлмәдә утыра. Һәм миңа әйтә анда нинди дөрес интонация белән сөйләргә, кая басым төшә. Башта сезгә текстны бирәләрме соң? Мәсәлән, инде тәрҗемәче бит инде тәрҗемә итә. Әлеге текстны әйеме? Әйе. Димәк, Роза апаң сиңа аны җибәрә һәм син аны укып чыгасың, шулаймы? Юк, алай түгел. Алай түгелме ни? Юк. Мин киләм дә, укып чыгам да бер тапкыр һәм башлыйбыз. Димәк, шунда импровизация бара синең, әйеме? Әйе. Син яратып карыйсыңмы соң үзең менә оригиналда Маша белән Аю мультфильмын? Әйе, миңа ошый бик тә. Бәләкәй чакта мин аны бик каты зарыгып көткән идем, аның яңа серияларын. Хәзер яңа серияларын карап барасыңмы соң? Әйе, карап барам. Без Зифа белән гел карыйбыз. Димәк, менә мин сине бүлдердем, гафу ит. Димәк, Роза апаң белән син инде шушы текстны бергәләп карыйсыз һәм инде ничек итеп дөрес итеп басымны куярга барсын да ул сиңа аңлата. Шулаймы? Әйе. Җырларын ничек? Җырларын мин башта торып басам, һәм без аны икенче тапкырдан яки өченче тапкырдан яздырабыз. Әли бәли бәвитә, бәрән йокыга китә. Ул йокыга китмәсә, бүре килеп тә җитә. Тып итеп килеп баса, һәм биергә чакыра. Әли бәли бәлиләр, яңгырый дәртле килер. Әли бәли бәлиләр, базайда безнең көйгән. Моннан кала бит әле син балалы солянка тапшыруында алып баручы шулай бит. Әле шулай әле син флейта һәм курай дәресләренә йөрисең. Ничек барысына да җитешәсең? Миңа әни булыша җитешергә. Бәлки әле мин укытучыдан сорап китә алам репетицияларга. Миңа бик әйбәт укытучылар эләкте. Сөйләп кит әле, кайда укыйсың син? Мин икенче гимназиядә укыйм. Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге икенче татар гимназиясында. Ничәнче сыйныфта? 3нче сыйныфта, 3нче В. Субханалла. Менә күрәм, син бүген безгә студиябызга буш кул белән килмәгәнсең һәм инде тамашачыларыбызның да синең менә шушы уен коралында уйнаганыңны тыңлап китәселәр килә. Безгә уйнап күрсәтмәссеңме? Әйдәгез. Афәрин, Зәлия, бу урында әлбәттә инде алкышлар яңгырарга тиеш. Моннан кала син бит әле матур итеп җырлыйсың да. Синең җырлаганыңны тамашачыларыбызга тыңлатырга ярыймы? Кадерле кышын турында җырлыйм әле мин бүген. Аның белән бер кайчанда миңа куркыныч түгел. Әти кызы диләр миңа, әти кызы яшәр мин. Малай кирәк дигәннәргә, әтине җавабын мин. Әти кызы диләр миңа, әти кызы яшәр мин. Малай кирәк дигәннәргә, әтине җавабын мин. Син бит әле апа кешедә сеңлең Зифага үрнәк. Аның белән
Мәктәптән кайткачтан инде менә шушы Маша белән аюны тавышландырганнан соң уйныйсыңмы? Әйе, без аның белән өстәл уеннары яратабыз, домино уены, лото уеннары әлбәттә. Аннан соң әле менә мин инде синең әтиеңнең Инстаграмынан карап барам, сез әле бик рәхәтләнеп тауда шуасыз, шулаймы? Әйе, әти безгә бүген безнең бит бу елны күп иттереп кар яуды, һәм әти безгә зур тау ясап бирде. Димәк, рәхәтләнеп уйныйсыз инде. Үзең әле кечкенә булсаң да, син шундый олыларча итеп фикерләп сөйләшәсең, һәм инде сиңа сорау бирәсе килә. Менә син әле 3нче сыйныфта укыйсың, үскәч кем булырга телисең? Әтиең кебек алып баручымы, яисә әниең кебек теш табибымы? Мин уйлап караган идем, бәлки алып баручы булырга диеп, чөнки мин бит инде алып барам, опытым бар әз генә. Һәм мин бәлки алып баручы да булырмын. Һичшиксез шулай булсын, Зәлия. Без сиңа зурдан-зур уңышлар телибез. Барлык хыялларың тормышка ашсын һәм инде куйган максатларыңа барып җитәргә язсын сиңа. Хөрмәтле тамашачылар, игътибар иттегезме? Зәлия ничек матур итеп саф татарча сөйләшә. Мондый сабыйлар булганда киләчәгебез өметле дип ышанып әйтеп була. Без тапшыруыбызны даими сәхифәбез белән дәвам итәбез. Эфирда матбугат күзәтү. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугаты ниләр турында яза? Бүгенге сүзебезне Атам Татарстан газетасының атналык санынан башлыйбыз. Әлбәттә, бөтен кешене кызыксындырган тема ул мәгариф. Татар мәгарифендәге иксез-чиксез сорауларга җавапны бу юлы чагыштырмача яшь министрыбыз Илсур Хадиуллин бирә. Түгәрәк истәргә килгән бик күп санлы сораулар һәм татар телен саклаудан башлап мәктәпкә телефонны ничек кертмәскә дигән сорауларга кадәр тәфсилле җавапларын куйсагыз килсә, бу әңгәмәдән хәбәрдар булырга кирәктер дип уйлыйм. Тагын шундый бер әңгәмә газетада. Ул да булса, без яхшы белгән, укып белгән, танып белгән Нәбирә Гыймадинованың әрсезлек, куркыныч күренеш дигән әңгәмәсе. Язучылар корылтай алдыннан тәҗрибәле Тукай премиясе лауреатының фикерләре кызыксыз булмас дип уйлыйм. Килешергә була, килешмәскә булган фикерләр дә бар әлбәттә, ләкин миңа калса ул ачыктан-ачык үзенең фикерен белдергән һәм яшермичә әйткән бөтен дөньяга карашын, Язучылар союзы берлегенә карата булган мөнәсәбәтен һәм үзенең иҗатына булган мөнәсәбәтен. Шулай ук кызыклы язмалардан соң Татарстан яшьләре гадәттәгечә үзенең укучыларына күп урын биргән, беренче биттән башлап, бәхәсләшеп, берсе-берсенә икенчесе каршы килеп, раслап, шундый язмаларның берсе бу күптән түгел генә без Афганистаннан Совет гаскәрләрен чыгару көнен билгеләп үткән идек. Шул уңайдан, азнакайдан язылган бер язма күземә ташланды. Ул да булса, Афган ынтылырмы дип атала. Әлбәттә, безнең мөнәсәбәтебез төрле Афганистанга, кирәкме, ләкин тарих инде ул төрләндерүне яратмый, буасы булган. Һәм шунда катнашкан кеше үзе белән булган вакыйгаларны искә төшереп кенә калмый, бүгенге көндә нинди авырлыклар кичерү турында яза. Миңа калса кызыклы, һәм бу уңайдан тагын бер азнакайдан дигәннән шушы көннәрдә генә Россия герое Ильяс Дауди, аның татарча фамилиясе Сафин, Кругу Кундузком дигән үзенең романын чыгарды. Шул тудырмады әлбәттә, ләкин кызыксыну уятты бу роман. Ул безнең язучыбыз, рус телле язучыбыз. Аның миңа килеп ирешкән мәгълүматларга караганда, аның бу китабын Нобель премиясенә тәкъдим итәргә җыеналар икән. Шәһри Казан газетасының бу атналык санында шулай кызыклы язмалар җитәрлек, ләкин гадәти укучының игътибары миңа калса онытылган иске яхшы дигән бер язма җәлеп итәр. Ул безнең айныткычлар дип әйтәбез инде, Совет заманында бик популяр булып саналган айныткычларның кире кайтарылуы турында. Баксаң, бу елдан башлап айныткычлар кире кайтарыла икән. Бездә һәр нәрсәдә элек үткәннән яңаралар. Менә бу чиракта да айныткычлар әһәмиятен аңлаганнар, баксаң күрсәң, кыт чыкмалысан, Россиядә гына да 50 мең кеше эчемлектән зыян күреп һәлак була икән.
Шуның хәтерем ялгышмаса 13 меңе туңы бүле урамда. Менә шу хәлне булдырмас өчен яңадан айныткычларны кайтарырга булганнар. Ләкин бу юлы тагын бер сөенечлерәк хәбәр. Айныткычка эләккән кешенең фамилиясын эш урынына җиткермәячәкләр икән. Аңа ярдәм итер өчен генә, әлбәттә, үзенең исәбеннән акча түләүле булачак бу айныткычлар. Менә әлбәттә, аның белән очрашмауның төп сәбәбе эчмәү генә инде. Ләкин тормыш булгач, ансы да була торгандыр. Бу ни дәрәҗәдә кайта, ничек итеп кайта икәнлеген беләсегез килсә, бу язманы укый аласыз. Шулай ук газетада тагын бер кызыклы язма бар. Безнең шулай ук җырлы гәли тапшыруын бөтен кеше дә яратып тыңлый. Шул җырлы гәли тапшыруын алып баручылар Азат һәм Алина Кәримовларның тормыш юлы. Кемнәр алар, каян килгәннәр, кая баралар, нишләгә җыйналар, менә шу турыда язма. Бүгенгә менә шу язмалар иде. Укудан аерылмыйк. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Балалар иҗатын барлауны дәвам итеп, тапшыруыбыз азагында Вафира Гыйззатуллина исемендәге 26-нчы музыка мәктәбе укучылары чыгышын тәкъдим итәбез.